Ноғайдағын соғышта қатнашқан Ғалимжанов Әбубәкір Ғалимжанович. Ол Қарилі ауылында туылған, Балташ районында. Ол 2 ел армияда болған. Армияға барғанша ол колхозда эшләгән. 1942 елда ол аны фронтқа жіберәләр. Ол күп җирләрне освобождает. За отвагу и подвиги он награждается орденами. Бірінші һәм икенче дәрәҗә белән. Аңа бер генә слава ордены гына кирәк булса, ул без герой Советского Союза булыр иде. Ул после войны, сугыштан соң, ул Балтачинский МТС эшләргә бара. Бригадир булып эшли. Аннары ул колхозда эшли, тракторист булып. Әгәр дә мин үземнең бамны күрсәм, мин аңа ничек соң хәлләрен дип сорар идем. Ул миңа әйтер иде. Үзем белмим пока.